Егонақлар шығарылышы өз үшін башлап жіберді. Студияда Алина Валиева, мисенмісіз? Жер асты кешулерінде сәуле нұқталары азайды. Шмекерлердің бір өліші райисполком тоқталышынан кетті. Күйме станцияларын һәм пляжларын текшерәчәкләре, сулыкларда кеше суднолары өчен навигация сезоны башланды. Симба Тукай районында яши. Бұйырған ауылында фермер хуҗалыгында дөя туда. Шалуда жер асты кешулерінде павильоннар саны кимей, шмекерлердің бір өліші өз тілеклері білен кетсе, екіншілерін қуалары. Біздің түшірі түркімім райисполком тоқталышында жер асты кешуінде болып, шалуларының мұндай орынларда сатуға неше қарауларын білді. Район башқарма комитеті тоқталышында жер асты кешуі Йоршолы шәһәрінің үзәк урамларының бірсі. Шуңа күрә павильоннар гел күзәту астында. Приятно всегда, проходя по подземке, например, чувствовать не какие-то противные запахи, да, а цветущий аромат роз, например, да? Можно так, чтобы порядок был всегда, чтобы поддерживали. Мы уже привыкли как-то, надо сказать. Даже пройти там шоколадку купить, ну вот на работу опаздываешь. Я бы не стала брать продуктов в подземке. Цветы бы покупала, продукты, наверное, нет, потому что не уверена, что здесь сохраняются, соблюдаются все требования. Кайбер җәүлеләрне эшмәкәрләргә түгел, жер асты юлының начар торышы да бір шей шаулар сүзләренә караганда, анда ремонт бик кирәк. Такой бедлам, что в подземках не был. Че он такая страшная подземка? Страшно заходить в нее. Когда ремонтировать, то их будут. Уже видите, сколько лет ему. Все лестницы, все уже сломано. Зимой вообще ходить невозможно. Эшмәкәрләр алардан башка жер асты юлларында тагында начаррак булачак дип ышандыра. Аларны күчәр урыннары юк, сәүдә ул аларның төп керем чыганагы. Елена Илюхина 2 елдан артык жер асты кичүендә сәүдә итә. Есть люди, некоторые хотят нас убрать. Ну, если мы уйдем, здесь же еще хуже будет. Еще бардак будет. Мы хотя бы чистоту придерживаем и как-то налоги платим, нас аренду платим, все как-то. Бюджет все-таки копейка капает какая-то. Шуңа да карамастан жер асты кичүендә павильоннар азайды. Тик эшмәкәрләр хәбәр иткәнчә, булары хуҗаларның үз карары булган. Сату кимегән. Башкарма комитетта хәбәр итүләренчә, әлегә жер астында юлларында капиталь ремонт планлаштырылмый. Финанслау чыганагын эзлиләр. Шул ук вакытта эшмәкәрләрне дә берәү дә куып чыгарырга җыенмый. Лилия Гатина, Эльмира Гайнадинова, Кирилл Хабзей, Яңалыклар. 2023 елда шәһәрнең кайсы парк скверын төзекләндерүләрен телисез. Моны ачыклау максатыннан интернет шелтәрендә Россия күләм онлайн тавыш бирү оештырыла. Город-средам.ру сылтамасы аша үтеп тәкъдим ителгән территорияләрнең берсе яки инде сайлап алынган киңлекләрнең дизайн проекты өчен теләге булган һәркем үз фикерен белдерә ала. Сораштыру 30 майга кадәр дәвам итәчәк, анда 14 яшьтән өлкәнрәкләр катнаша ала. Шалуда кеше суднолар үшін навигация сезоны старт алды. Инспекторлар күйме станцияларына һәм пляжларга профилактик рейдлар белән чыга башлады. Алар документларны тикшерә, яхта, катерларның техник торышын карый, куркынычсызлык системаларына игътибар итә. Толырак Лилия Хабибжанова материалында. Чтобы все было в рабочем состоянии. Кеше суднолар буенча дәүләт инспекциясы хезмәткәрләре көймә станцияләренә тикшерү белән чыкты. Алар техник җиһазларны һәм документларны тикшерә. Хәтта мәгълүмати стендта тәртиптә булырга тиеш. Монда тикшерүләргә көймә станциясе җитәкчесе күптәннән күнеккән. Стенд подготовить, документы все подготовить, вот, таблички все обновить. Вот вон понтон 1, вон понтон 2, вот сейчас 3-й понтон оборудую, там у меня заправка будет. Игътибар аеруча понтоннарга бирелә. Инспекторлар ягылы урыннарын карый, яхта, катерларны эксплуатацияләүдә куркынычсызлык чараларын күрүгә кагылышлы барлык җайланмаларны тикшерә. Состояние оборудования, оснастки, которые здесь находятся, в данном случае понтонных сооружений. 5 июньдә кеше суднолар сезоны ачылырга тиеш. Шул вакытка кадәр инспекторлар Шаллы һәм Тукай районы буенча 8 көймә станциясын тикшереп чыгарга планлаштыралар. Инде беренче кагыйдә бузучылар да бар. Основные нарушения у нас связаны с обеспечением безопасности пассажиров и самого судоводителя, а также с нарушением норм и правил судовождения. А это именно нахождение на запрещенных местах, на судовом ходу, в запретной зоне, а также там, где якорная остановка и стоянка запрещена. Кыйну сезоны башланганчы инспекторлар шәһәрнең 5 пляжында карап чыгарган ниятли. Аларның барысы да куркынычсызлык таләпләренә туры килергә тиеш. Лилия Хабибжанова, Кирилл Хабзей, Яңалыклар.
Татарстан Республикасы буенча Роспотребнадзор 27 майга кадар толпан инфекциясын профилактикалау мәсьәләләре буенча кайнар элемтә үткәрә. Шалалар эш көннәрендә 9-дан кичке 6-га кадәр 8-843 238 53 68 яисә 8-843 238 21 74 телефоннары аша шалтырата алалар. Шулай ук 8-800 555 49 43 телефоны буенча Роспотребнадзор бердәм консультация үзәгенә тәүлек буе мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Сүз уңайыннан быел толпаннар тешләү аркасында республиканың 955 кешесе хастаханәләргә мөрәҗәгать иткән. Бу 2021 елның шул ук очрау белән чагыштырганда 3 тапкырга күбрәк. Кешеләрдән алынган 44 толпанның йогышлау урынын күчерүче булуы ачыкланган. Әгәр сезнең дә борчып торган проблемагыз яисә шатлыклы хәбәрегез булса, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Хәбәрләрегезне WhatsApp ашада юллый аласыз. Фото һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 номеры буенча көтеп калабыз. Шолы башкарма комитетында Үзәк районы башлыгы вазифасына конкурс игълан ителде. Документлар кабул итү 6 июньгә кадәр дәвам итәчәк. Дәүләт хезмәте порталы мәгълүматлары буенча вазифага билгеләнүчегә 41-дән 49 мең сумга кадәр хезмәт хакы, эш вакытының 30%-ны биләгән командировкалар вәгъдә ителә. Хезмәт бурычлары исемлегендә 31 пункт бар. Шул исәптән гомуми җитәкчелек итү, гражданнарны шәхси кабул итү, райондагы иҗтимагый эшлекле хәлгә анализ ясау, башкарма комитеты җитәкчесенә тәкъдимнәр кертү, район территориясендә хакимият һәм оешмаларның үзара хезмәттәшлеген тәэмин итү һәм башкалар. Исегезгә төшерәбез, районның элеккеге башлыгы Искәндәр Галимов бер ай элек Камчаткада марафон вакытында вафат булган иде. Хәзер Тукай районында да Симба бар. Буйрган авылында фермер хуҗалыгында дөя туда экзотик хайванны безнең төшерү төркеме күреп кайтты. Дия гаиләсе башлыгы Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулга багышланган чарада чыгыш ясау өчен киткән арада калган хайваннар кырда йөри. Дия баласы барлыкка килүе сюрприз булды дип искә ала фермер Инзилә Шайхуллина. Ул гадәттәгечә малларны ашатырга дип килгән һәм яңа туган дияне күргән. Бүгенге көндә 5 верблюдыбыз бар һәм шуның берсе Сәйдә исемлесе 10 май көнне әни булды. Инде бездә ул менә Кылыш авылында икенче тапкыр әни була. Теге елны март аенда бәбиләгәни, быел 10 май көнне бәбиләде. Ул бик матур, шаян, безгә кыз алып кайтты. Симба исемен танылган мультфильм белән илһамланып балалар уйлап тапкан Шайхуллинар гаиләсенең авыл туризмын үстерү планы бар. Әмма моның өчен күп акча кирәк ди фермерлар. Шуңа күрә алар әлеге сөт фермасы белән шөгыльләнергә уйлаганнар. Алар хуҗалыгында 50-дән артык сыер бар инде. Лилия Гатина, Русланбек Мухамметов, Ленар Солтанов, яңалыклар. Бүгенгә шулар иде. Мин Алина Валиева, сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт, сәламәт булыгыз. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 16 по 21 мая. ТЦ Грин, первый этаж. Требуются водители категории С. Машинист автокрана. Телефон 8 999 16 99 234.